Исәнмесез. Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Ознакай песиләре ярдәм көтә. Әгәр дә инде аягын селкетсә, ул нәрсәгәдер ачулана. Колабызда 4-нче Бүтән Россия анимация фестивале башланды. Инструментлар белән кулланырга өйрәтәчәкләр. Бу бик зур миңа калса. Буларга ярдәм, бу бушлай каралган, кемнәрдер аңа түләп укый. Әлмәттә 3-3 баскетбол турнирының 2-нче туры узды. Татнефть гранты ярдәмендә тормышка ашырыла торган бу уеннарның үзенчәлеге зур булмаган мәйданчыкта бер юлы 6 команданың очрашу алу мөмкинлеге. Татарстанда торак пунктлардагы юлларны, фермаларга керү юлларын ремонтлауга һәм урамнарны барьерлы коймалар белән төзекләндерүгә 836 миллион сумга якын акча юнәлдереләчәк. Акча республика бюджетыннан биреләчәк, дип хәбәр итә Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Бу сумманың 227 миллион сумы Идел-Мамадыш М7 юлларын капиталь ремонтлауга тотылачак. Аны үтәү вакыты 12 ноябрьгә кадәр. Юллы булачак исемлектә Балык бистәсе, Менделеевск, Апас районнары торак пунктлары бар. Юл эшләре программаларын финанслау дирекциясе тагын 2 сатып алу турында игълан итә. Икесе дә гамәлдәге юл шелтәрен ремонтлауга кагыла. 105 миллион сумга эш Ознакай, Әлмәт һәм Зәй районнарында, 165 миллион сумга Баулы, Бөгелмә, Лениногорск районнарында башкарылачак. Беренче өчесендә 18 ноябрьгә кадәр 9,5 км шелтәр ремонтланачак. Калганнарында 12 км араны 25 ноябрьгә кадәр тәртипкә китерү бурычы куелган. Колабызда да юлларны төзекләндерү эшләре дәвам итә. Мисал өчен Зифа Балакина урамындагы ремонт эшләре 95%ка башкарылган, 99%ка юл тамгалары урнашкан, яшелләндерү эшләре генә калган. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе директоры Рәфис Сафиуллин сүзләренчә, Зифа Балакина урамын ремонтлау буенча төп эшләр башкарылган, тиешле урыннарга брусчатка саласы гына калган. Аңа кадәр мессенджерларда күп кенә әлмәтлеләр яңгыр сулары канализациясе булу-булмау хакында борчуларын урнаштырган иде. Решены вопросы по отводу воды, так как с верхней части со стороны школы идет... Суны агызу мәсьәләләре хәл ителде. Мәктәп ягыннан зур су агымы барганлыктан без бу агымнарны бүләргә карар кылдык. Асфальт җая башлаганчы яңгыр системасын кору эшләре башкарылды. Яңгыр системасы эшли. Были выполнены работы по устройству ливневой системы. Ливневая система работает. Әлеге урамда яшәүче шәһәрдәшләребез ремонт эшләре башкарылганына бик сөенә һәм кирәкле дип саный. Вот в начале лета началась вот эта вот реконструкция. Җәй башында юлны ремонтлау башланды. Хәзер чукырлар юк. Удобно было ходить и для транспорта, и для пешеходов. Сейчас все-таки ремонт провели, очень хороший. Детей, как сказать, мы спокойно отпускаем. Балаларны без тыныч кына җибәрәбез. Без паркка шушы юл белән йөрибез. В основном мы ходим в парк этой дорогой. Әлеге урам юлын төзекләндерү саулык паркына йөрүче әниләр һәм бәбиләр өчен зур шатлык. Димәк, хәзер коляска белән чукырларга абынмый йөрү булачак. Юл чыгар алдыннан Босасы светофор төймәсенә балаларның да буйлары җитә. Төзелеш объектларында башкарыла торган эшләрнең сыйфаты гомум шәһәр планеркасында да күтәрелде. Район башлыгы Тимур Нагуманов бу мәсьәләгә аерым игътибар бирүне сорады. Башкарыла торган эшләрнең темпы һәм сыйфаты беренче номерлы тема, дип ассызыклады ул. Башкарма комитет җитәкчесенең төзелеш буенча урынбасары Илсур Сәлимгәрәевкә бу юнәлештә контрольны көчәйтергә кушты. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, хилафлыклар булган объектлар кабул ителми. Бигрәк тә соңгы чорда объектлар өлешчә эксплуатацияләнә башлагач, сыйфатка игътибар итү мөһим. Җитештерү сыйфатына бик төгәл карарга кирәк, дип йомгаклады Тимур Нагуманов. Планеркада төп доклад белән районның финанс-бюджет палатасы рәисе Зөлфия Шәйдуллина чыгыш ясады. Ул 2024 елның 1нче ярты еллыгында муниципаль районның консолидацияләнгән бюджеты үтәлеше нәтиҗәләре белән уртаклашты. Быел Татарстанга 1,1 миллиард сум акча бүлеп бирәчәкләр. Бу уңайлы шәһәр мөхите булдыру өчен каралган субсидия, диелә Россия Федерациясе хөкүмәте хәбәрендә. Татар информ агентлыгы билгеләп үткәнчә, төбәкләрдә торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проектына керә торган уңайлы шәһәр мөхите формалаштыру федераль проекты кысаларында иҗтимагый территорияләр һәм ишегалларын тәртипкә китерәләр. Төзекләндерү эшләре паркларда, скверларда, аллеяларда, җәяүлеләр зонасында һәм квартал арасындагы киңлекләрдә алып барыла.
Ишегалды территорияләрендә шулай ук эскәмияләр һәм шуп савытлары урнаштыралар. Яктырткычларны яңарталар, Ишегалды юлларында асфальт җәяләр. Азнакайда Мәнәүз елгасы буендагы төзекләндерү эшләренең икенче чираты бара. Әлеге эшләр торак һәм шәһәр мохиты милли проекты кысаларында уңайлы шәһәр мохитын формалаштыру, республика проекты һәм Татнефть гранты проектын гамәлгә ашыру буенча алып барыла. Район башлыгы Марсель Шайдуллин биредә эш барышы белән танышып, төзүчеләр белән дә очрашты. Шундый бик матур ял урыны, анда инде бөтен халык килә, ял итә, балалар өчен дә майданчыклар бар, спорт белән дә шөгыльләнергә була, тротуарлар да бар. Монда якты, монда рәхәт, гаилә белән, балалар белән рәхәтләнеп, матур итеп ял итәләр, матур итеп күңел ачалар. Төзегән әйберне сакларга кирәк. Мин инде сорыйм барлык азнакайлардан, барлык яшьләребездән төзегән әйберне, эшләгән әйберебезне саклыйк, бергәләп бул инде безнең өчен, безнең халык өчен, безнең балаларыбыз өчен бергәләп саклап, матур итеп ял итәргә язсын. Проект буенча буа тирәсендә тротуарлар, су янына төшү, пирс, мангал зонасы, түбәле ял зонасы, балалар уен мәйданчыгы, яшелләндерү һәм яктырту барлыкка килгән. Эшләр инде төгәлләнү алдында. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Песиләр өчен уңай шартлар. Азнакайда хуҗасыз мораулар өчен приют эшләп килә. Заманча уңайлыклары булган сыйыну йорты район җитәкчелеге Татнефть компаниясенең матди ярдәме һәм битараф булмаган кешеләр тырышлыгы белән булдырылган. Биредәге яңа шартлар, уңайлыклар турында алдагы материалда. Песиләр җирдә иң борынгы җәнлекләрдән санала. Йорт песиләренең уртача гомер озынлыгы 15 ел тәшкил итә. Шул кыска гына гомерен урамда авыр хәлдә үткәрүче хайваннарны урнаштыру эшчәнлеген Азнакай волонтерлары 2018 елдан башлап җибәргән. Нашу деятельность ведем с 2018. Инде 6 ел шөгыльләнәбез. Интернет челтәрләрдән башлап җибәргән идек. Хайваннар турында мәгълүмат язып, ярдәм җыены оештырдык. Тора-бара йортсыз хайваннар саны күбәйде. Алар өчен торак урын кирәк булды. Нам необходим был помещение. Шундый мөрәҗәгать белән алар район җитәкчелегенә чыгалар. Аларның теләге хуплана һәм инде бүген 60-ка якын песи биредә тәрбияләнә. Белгечләр әйтүенчә, һәр песинең үз холкы бар. Мәсәлән, койрыкларын селкетәләр икән, алар уйлыйлар. Әгәр дә инде аягын селкетсә, ул нәрсәгәдер ачулана. Бу бик акыллы хайван, сыйпаганны ярата. Биредә шөгыльләнүче кызлар һәрбер песигә исем дә биргәннәр. Пушок, Милка, Боня, Тимона, Шейла, Мурзик, Персик. Песиләр өчен ятак урыннары, аерым читлекләр, уен әсбаплары, вольер да бар, хәтта кондиционер да куелган. Район советының аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин волонтер кызлар белән очрашты. Аларның фикерләрен тыңлады, башкарган изге гамәлләре өчен рәхмәтен белдерде. Шушында битараф булмаган, Азнакайда кешеләр булуына без бик шат. Менә ташланган песиләрне алып, менә шулай тәрбияләп караган өчен без инде бик зур рәхмәтне җиткерәбез. Безгә мөрәҗәгать иттеләр. Без инде үзебезнең хөрмәтле депутатларыбыз, нефтьчеләребез белән вагоннар бирдек инде, кайтарып куйдык. Менә эшен күрә алдык без аның нинди условияларны безнең волонтерларыбыз ясаган. Бу ягымлы карашлы дүрт аяклы җан ияләре кайчанда булса үз хуҗаларын табарлар дип ышаныйк. Ә инде ярдәм кулы сузарга теләүчеләр өчен элемтәгә керү номеры 8917 232 69 66. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә 4-нче Бөтен Россия Animation Almet Fest Каракус фестивале старт алды. Фестивальның төп темасы үсеш һәм яңа мөмкинлекләр. Әлеге проект кысаларында анимация, кино, ясалма интеллект, башка креатив индустрияләр, мәгариф һәм цифрлы үсеш индустриясе экспертлары белән аралашу, махсус сессияләр, презентацияләр, лекцияләр һәм мастер-класслар каралган. Бүген фестивальның 1-нче көне узды. Алсу Әхмәтҗанова теманы дәвам итә. Анимация мәктәбендә бүген халык күп. Монда нейросеть темасы кызыксындырган кешеләр җыелган. Барлык катнашучыларны 3 командага бүлеп, нейросеть контенты җитештерү өлкәсендә иҗади ярыш башланды. Катнашучылар башта бергәләп Каракуз легендасы сценарийсын яздылар, ә аннары анимация төзергә тырышып карадылар.
Фестиваль «Каракуз» стартует. Со сквера «Каракуз» с модного показа 3 уикенда нас ждут очень насыщенные мероприятия. У меня восхищение того, что Миндә соклану, ясалма интеллект шулай тиз үсә, мин монда бик күп яңа белемнәр алам. Ясалма интеллект мультипликациялар булдыру өчен нык ярдәм итә һәм кешенең белемен үстерә. Как-нибудь узнать что-то новое. Фестивальнең бу этабы 3 көн әлегә анимация мәктәбендә узачак. Катнашучылар шушы арада анимация һәм кино индустриясенең иң якты вәкилләре белән танышачак. Анимация төзү осталыгы серләрен беләчәк һәм үзләре мультфильм, трейлерлар ясап караячаклар. Нейросетлар ярдәме буенча 3 трейлер хәзерләячәкләр. Беренчесе ул Pixar стилендәге мультфильм трейлеры булачак, икенчесе Кара күзнең үсмер вакыты буенча аниме стилендәге трейлер булачак. Һәм өченчесе инде Кара күзнең гомумән тормыш юлы буенча кино форматындагы трейлер әзерләячәкләр. Проект яшьләргә генә түгел, аларның әти-әниләренә дә кызыклы. Татьяна Малинина бу чарага кызы белән инде 2нче ел рәттән килә. Үзең уйлап тапкан сценарийга мультфильм ясау мавыктыргыч процесс, ди ул. Мы участвуем второй год. Без фестивальдә 2нче ел катнашабыз. Минем кызым музыка көллиятендә укый һәм безгә чакыру җибәрделәр. Без катнашырга булдык. Безне бу процесс илһамландырды. Менә үзебез тарих уйлап таптык, сценарий төзедек һәм бу сценарий буенча мультфильм төзедек. Поэтому сценарию создали авторский мультфильм. Анимация өлкәсе чыннан да алга таба атлый. Үсеп килүче буынны да яңа заманча технологиялар белән таныштыра, ди оештыручылар. Бүгенге көн бит инде безнең современный технологиялар белән бит инде кайный дип әйтик инде. Һәм балалар өчен шушы нейросетлар буенча эшләү, аларда нинди инструментлар белән кулланырга өйрәтәчәкләр. Бу бик зур миңа калса Балаларга ярдәм, бушлай каралган, кемнәрдер аңа түләп укый, ә монда шушы 3 көн эчендә балалар шул хәтле күп белем алачаклар. Проект 21 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Быел әлеге фестиваль кысаларында экспертлар, хакимият органнары вәкилләре, креатив индустрияләр һәм фестивальдә катнашучылар арасында аралашу планлаштырылган. Шулай ук форум кысаларында анимацион сериаллар, авторлык проектлары һәм үзебезнең Ярко, Рики, Союз мультфильм, Киноатис, Паровоз, Татар мультфильм һәм башка студияләрдән тулы метражлы фильмнар күрсәтеләчәк. Оештыручылар вәгъдә иткәнчә, әле анимация төне акциясе дә планлаштырылган. Алсу Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Шәһәрнең мәдәният һәм ял паркы яшь баскетболчыларны кабул итте. Биредә 2009-2016 елгы егетләр һәм кызлар арасында 3-3 баскетбол уены буенча Биги Брасай йөгер ташла балалар турнирының 2нче туры узды. Бу хакта тулырак Рәдифа Нугманова сөйләр. Татнефть гранты ярдәмендә тормышка ашырыла торган бу уеннарның үзенчәлеге зур булмаган мәйданчыкта бер юлы 6 команданың очрашу алу мөмкинлеге. Шулай иттереп кыска гына вакыт дәвам иткән уен эчендә һәр уенчы үзен тулы көченә ача ала ди оештыручылар. Әлеге форматтагы баскетбол уеннары 3-3 башкарыла. Аны Казанда гамәлгә куйганнар. Уен мәйданы да бәләкәй, 9-15 метр. Ул юл башында торган кечкенә спортчыларга үз үсешләрен үзләре күрсен өчен махсус эшләнгән. Шулай булгач лидерлар үстерә. Мисал өчен шул хоккейдан аермалы буларак, биредә һөҗүмче дә, саклаучы да юк. Шулай булгач, осталыкта үсәргә теләүче һәркем өчен бу үсеш мәйданчыгы ди һөнәри спортчылар. Баскетбол это динамичный, интересный вид спорта, и многие дети, допустим, Баскетбол динамикалы, кызыклы спорт түрі. Футбол, хоккейда үзләрен таба алмаган күп кенә балалар баскетболга күчкәнен белә. Хоккейда мисал өчен 1-2 шайба ташлый аласың икән, биредә бу җырага керткән туплар саны күпләп исәпләнә. Биредә уен зоналары буенча җаваплылык юк. Син һөҗүмдә итәсең, саклыйсың да, шуның белән бу спорт яхшы да. Полузащитник. Здесь все, и нападающие, и защитники. То есть кто отобрал мяч, тот и кидает. Да, любой может забить, любой может это. Поэтому этим спорт хорош. Биги Брасай йөгер ташла уены Татнефть компаниясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. 2нче ел рәттән республиканың баскетбол федерациясе компания уздырган грантлар бәйгесен ута. Уеннар Әлмәт, Йорчаллы, Түбән Кама, Казан шәһәрләрендә 7 категориядә уза. Аның кысаларында һәвәскәрләр арасында Татарстанның һәм Оренбург өлкәсеннән 32 команда катнаша. Мы с Елабуги, команда наш Тигры. Без Алабугадан килдек. Командабыз Тигр. Баскетболны балалар бакчасыннан бирле уйныйм. Яшьтәшләрем белән бергәләп. Уеннар төрлечә бара. 3-3 әйбәт, әмәнә 2-2 авыррак. Анда күбрәк йөгерергә, ныграк тырышырга кирәк. Сложнее, там 2 человека и больше устаете вдвоем. Очрашулар әле җәй дәвамында тагын булачак ди. Анда җиңүчеләр иң көчлеләрне ачыклау өчен Казанга барачак. Рәдифа Нугманова, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Булат Усманов, сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.